Дәртмәнд 1921 жылның 9 октябрінде вафат була бетінде. Аны күмүдә шәһәр халкы бик актив катнаша. Чөнки шәһәрдә әле ул вакытта иске шәһәр, хәзерге Орск түгел. Анда Бурнаев байларының ярты шәһәр үк димәсәң дә бик күп кешеләре үз кешеләре бердән. Менә шушы кеше, менә шушы абзый Максим абый Шәмсетдинов Бурнаевларда приказчик булып эшләгән кеше, шул ук вакытта Мирхәйдәр Фәйзи оештырган драма түгәрәгәндә бик актив катнашкан шәхес. Менә моның белән мин 2 мәртә очраштым. Һәм ул булай дип сөйләде. Аны әлбәттә Орск шәһәренең күпчелек затлы шәхесләрен җирләгән кебек, аны Орск шәһәре иске шәһәрдә түгел, Урал елгасы ашка чыккач, анда таулар башлана. Менә шулар таулар итәгендә Ильяс утары дигән татар һәм башка казачыларның авылы була. Менә шул авыл җиратына җирләр Дәртмәнднең. Дәртмәндне җирләүдә Мирхәйдәр Фәйзинең абыйсының кызы Халимә апа да катнашкан иде. Мин аның белән Мәскәүдә 2 мәртә очраштым, сөйләштек. Халимә апа нәкъ менә шул 18-19 елларда, 20 елларда Оренбург, Орск шәһәрендә милли халыклар арасында комиссар булган дәүләтче дигән кеше ул. Соңрак ул Муса Зәлилгә партияга кергән нидә бире, рекомендация да биргән кеше. Менә алар барысы да менә бу нидә вакыйгада катнашалар. Дәүләтчендә катнаша ул комиссарда, ни халкыда катнаша. Һәм Халимә апа безди гимназия укучылары тоже катнаштылар ул вакыйгада дип сөйләде ул. Ул вакытта инде рус гимназиясе булалар әлбәттә. Ну барыбер шунда безнең татар кызлары да укыйлар, алар бай кызлары. Дәртмәнд шушы Ильяс. Менә 1945 елны, менә бу абзый сөйләвенчә, 41 елны шушы зират өстенә хәрби завод, патрон заводы китереп тоттылар. Каяндыр Украинадан күчереп. Ну, бу абзый сөйләвенчә, 45 елны әле Дәртмәнднең зираты Кыйманың шитендә иде ди. Кыйманың тышкы ягында калган иде. Мен 45 елны аның өстендәге кабер ташын рәтләп, җәтеп, әле бер иптәшем белән дип сөйләде ул. Без аны тәртипкә китереп биттек ди. Ну, хәрби заводлар һаман киңәя бара, заводлар һаман үсә баралар бит. Шуннан соң 1-5 ел үтми, Кыйманы яңадан күчерәләр һәм бөтен зират территориясе ни эчендә кала. Завод эчендә кала. Әлбәттә, хәрби завод билемесinde kalgan kabir taşların birevde izip sıtıp bitirmegendir. Onlarını ya fundamentlarına ya kıyma tülüşlerinde kullanganlardır. Hem onlar o kabir taşları koşanda olsa bir gelip çıkar deyip ümitlenip kalamam. Mine zamanında Alman galimi Michail Friedrich'nin Derdmend hem başka Tatar şairlerine bağışlangan makaleleri kızıksındırgan idi. Hem biraz bugün şuşa zor bilgişinin Derdmend icatına hem Derdmend şahsına karşı turunda söylemekçi olan. En ehemmiyetlisi Michail Friedrich Derdmend'ni büyük şair edip sanıyor. Büyük şair edip sanıyor. Büyük şair, dünya kulem şair. Hem onun icatın o jintiklep öğrengen hem benim için gacep bulgan nerse Michail Friedrich Derdmend'nin dilin anlagan, stilin anlagan, şahsın anlagan. Çünkü ana biteli her bir Tatar da anlab bitirmey birisine etkende. Bu Alman galime bütün nişkeliklerini anlab Derdmend'ke şunday zor beye birgen. Derdmend'nin şiiriyetin öğrenip, ulanı Tatar şiiriyetinin Derdmend'nin şiiriyetini öğrenip, o Tatar edebiyatının en büyük vekillerinin birisi deyip sanıyor. 20. yüzyıl başında ona tin koyarlık, onun bilen yeneşe koyarlık şair yok deyip de sanıyor hatta. Onun bilen biraz onun
иҗатын бераз Сәгыйть Рәмиев белән дә чагыштырып карый. Ләкин форма ягыннан һәм бигрәк тә тел белән аның экспериментларын алган вакытта ул аны бердән-бер зур шагыйрь дип саный. Ул аны аның тагын бер характеристикасын искә алып була. Михаил Фридрих Дәрдмәндне дөнья күләм